Алтайда бит инде колхозчылар, заманына күрә дәрәҗәле колхозчылар гаиләсендә үскәнегезне беләбез. Менә укытучы һөнәрен сөйләп каян килде? Минем әнием зоотехник булып эшләде озак еллар, әтием инде минем белеме буенча агроном һәм менә бик озак еллар кирпич заводында мастер булып хезмәт итте. Әнием минем һәр вакытта да әйтә килде. Минем әти укытучы булган. Үзем була алмадым. Кызым, әйдәгез сез укытучы булыгыз әле диде. Һәм менә шушы сүзне берничә тапкыр кабатлап, еллар буена да бит инде шул безнең баш миенә кирип калгандыр. Менә шуннан инде 8нче сыйныфны бетергәч, әткәй безне Арча педагогия училищесына укытучы булырга дип шунда укырга кертте. Белемем буенча сез география укытучысын укыдыгызмы? Мин беренче белемем минем башлангыч сыйныфлар укытучысы 91 елда битердем. Менә шул училищеда мин бик күп чирканчык алдым. Анда төрле түгәрәкләр эшли иде. Һәм менә 2 ел химия түгәрәгенә йөрдем. Бик зур чыгышлар ясый идек без анда. КВНнар оештыра идек. Башка педагогия училищелар белән элемтәдә тора идек. Һәм физика түгәрәгенә йөрдем. Менә шушы химия фәненә булган мәхәббәт менә шушы анда китерде инде мине. Ни өчен географияга кирдем? Чөнки анда химияга заочно уку юк иде. Менә шуннан соң мин география, биология факультетына укырга кирдем. Инде Арча педагогия училищесын бетергәч, һәм барыбер да химия укыту теләге миннән сүрелмәде. Һәм менә 2004 елда переподготовка дип әйтәсем килә инде. Ел ярым укып, менә химия, биология белгечлеге алып, менә менә шушы елдан башлап мин химия, биология, география фәннәре укытам. Мин менә үсеш нуктасы проекты кысаларында хәзер инде 3нче ел белем бирәм. Бу проект кысаларында түгәрәкләр алып барам. Балаларны дәүләт аттестациясенә әзерлим. Һәм инде шушындагы җиһазлар булганына мин бик шатланам. Бик зур лаборатория килде. Бигрәк тә безнең bütün лаборатор эшләрне үткәрү өчен шартлар бар. Бик күп кенә процессларны менә шушындагы датчиклар ярдәмендә моментально күрсәтеп була. Ул инде вакытны да янга калдыра. Һәм инде балаларга кызыклы һәм менә фәнгә тартылалар. Химия, биология фәннәренә. Быелдан мин инде 10нчы сыйныфта безнең химико-биологический профиль булды. Менә ул балалар шулай ук медицина юнәлешендә китәргә телиләр. Шулай ук 9нчы сыйныфта минем химия, биология фәннәрен имтихан итеп сайлаучы укучыларым бар. Һәм ел сайын барыбер ниндидер имтихан бирдерәм. Шушы мәктәптә һәм инде менә әйтәбез дәүләт аттестациясенә әзерләү тәҗрибәм инде шулай ук 18-19 елларга якын. Шундый бит менә сез эшләгән дәврдә инде безнең Исәнбай авылыннан бик күп кызлар безнең медицина университетларында укыды. Хәзер хезмәтләрен табибә буларак дәвам итәләр. Монда сезнең өлешегез искиткеч зур. Ничә укучы керде менә санап караганыгызда? Санап карыйм, кайбер вакытта 30лап дип сорап иткәнем бар. Монда инде керә табиблар гына түгел, әле минем бик күп кенә балалар химико-технологический профиль сайладылар. Аннан соң инженерлар булып, технологлар булып хезмәт итәләр. Һәм провизорлар. Монсы югары фармация белеме алдылар. Берничә укучым, андый укучыларым да бар. Төп укучыларым инде табиблар. Шулай ук үземнең кызым да Казанда табиба булып эшли. Бүләкләү тантанасы безне 3 октябрь көнне Мәгариф һәм фән министры
Илсур Гареевич Хадиуллин үзе котлады. Менә шушы федераль университет базасында бик тирән эчтәлекле, заманча итеп оештырылган белем музее бар икән. Менә шушы бүләкләү Мирза күп еллар министр булып эшләгән, 15 елдан артык Мирза Исмагилович Махмутовның портреты астында аның кабинеты итеп җиһазландырылган бүлмәдә узды. Бик бу кабинетта ул ничек эшләгән, анда нинди аның язулары, ниләре, документлары булган, ручкалар, бик матур итеп җиһазландырылган кабинет иде бу. Бу Мирза Исмагилович Махмутовның кабинетында узды. Очрашу 3 сәгатьтән артык барды. Беренче эш итеп без шушы белем музеена экскурсия ясадык. Һәм мин анда мәгарифнең үсеше турында бик күп мәгълүмат алдым. Ул бик заманча, хәтта рун язуларына кадәр бар. Анда нинди китаплардан укыганбыз без. Мин үземнең бала чагыма кайттым. Шунда китапларымны күрдем. Үзебезнең парталарыбызны күрдек. Мин шундый ручкалар белән яздык. Шушындый сумкалар белән укырга йөрдек бит. Андагы дипломатларны күреп бик хисләндем мин анда ул музейда. Мин аның оештыручысына Эльвира Исхаковна, по-моему, әгәр дә ялгышмасам, бик зур рәхмәтле, конечно, менә ул безгә кыскача экскурсия ясады. Бик зур хезмәт куелган анда. Һәм менә без һәрберебезне котлады фән һәм мәгариф министры Илсур Гареевич. Үзе рәхмәт әйтте безнең катнашуга. Без инде аннан соң үзебез борчыган мәсьәләләргә белән сораулар бирдек. Бик җанлы әңгәмә барды безнең. Менә шушы музейда һәм иң мактау кәгазьләр һәм дипломнар белән бүләкләделәр безне. Һәм иң зур бүләк безне 4 октябрь көнне Корстынга укытучылар көненә чакыру булды. Үз эшен яраткан кеше генә менә шундый дәрәҗәләргә ирешеп, матур хезмәт җимешләре күрсәтеп эши ала торгандыр. Мәктәптә үз эшен яратмасаң, эшләп булмыйдыр ул. Чыннан да хәзерге вакытта мәктәптә чын фанатлар гына эшли ала дип саныйм мин. Һәм үзем дә гомер буена балаларны яраттым. Эшемне бик теләп башкарам. Һәм инде яңадан да үземнең балаларны, укыткан балаларны җәмгыятьтә үз урыннарын тапсын иде дип ышанып калам. Рәхмәт сезгә бик зур. Ярар. Алга таба да уңышлар. Рәхмәт. Белемле, тәрбияле укучылар насыйп булсын. Рәхмәт. Мәктәбегездә лаеклы ялга чыкканча, рәхәт итеп бердәм коллектив булып эшләргә язсын. Рәхмәт бик зур итеп.